Беренчедән, моның кызык булды миңа килеп җитүе, бу информациянең. Миңа шалтыраттылар газетадан, Ватаным Татарстаннан. Минем паспортта башка фамилия. Шалтыратты да бер журналист кыз миңа, Алинә, карале, ди, монда шундый заслуженный исем алган дигән килде информация, ди. Әмма анда, ди, синең фамилия түгел, башка фамилия, ди. Бу синең теге кияүгә чыккан фамилияң түгелме соң, диләр инде. Мин әйтәм, нинди соң ул, дим. Ну, шул фамилияне әйттеләр инде, мин ул әйтәм. Котлыйм сине чын күңелдән, диделәр инде аннарысын. Шуннан соң Ватаным Татарстан куйган икән, интернетка куйган икән моны, оказывается. Ә мин, миңа сообщениелар килә дә сообщениелар килә. Шалтыраталар, ә мин ул вакытта сөйләшә алмыйдыр идем, шундый вакыт иде минем. Сообщениелар килә, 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 котлау сообщениелар, журналистлар шалтыраталар. Туктагыз инде, әйтәм, 5 кенә минуттан мин сезгә перезвоню, 5 минуттан перезвоню. Юк, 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 менә хәзер үк кенә, 3 кенә сорауга җавап бирегез дип, шулай шалтыраталар инде. Килеп ирешүе кызык булган иде миңа. Аннары соң теге Инстаграмга барысы да куйганнар, газетлар куйганнар, кешеләр дә белгән. Мин әйтәм, ха, үземә дә бер нәрсә куерга кирәктер инде миңа, дип, әзер түгел идем бит инде мин. Тоттым да машинадан, машинага утырышлый, машинага утырып барышым иде. Туктадым да видео гына яздырдым. Видео яздырдым да, мин рәхәтне минем укытучым бит инде. Хәзер анда укымыйм инде. Ну, без ул барыбер теге укытучы кеше өйрәтә бит инде ул. Әни, әни кебек әнигә син үсеп беткәч тә бала булып каласың кебек, укытучыга син гомумән укучы булып каласың кебек. Бер заман мин рәхәтне шалтырата миңа, нәрсә яздырдың инде син? Кем шулай яздыра инде? Икенче юлы менә болай дип яз, менә болай дип яз, менә болай дип яз, монысын да яз, монысын да яз. Матур итеп фотографияңне куй. Андый теләсә нинди фотография куйма, син бит минем артист. Дип шулай итеп миңа шалтыратып әйтте дә, мин хатны икенче тапкырында куйган. Ну, мәйтәм, мин хат мин алып ата алмыйм бит инде аны. Анда мәйтәм, астында уже котлый башладылар. Икенче тапкырында куйганда инде матур теге чәчәкләр тотып, кәчтүмнәремне киеп, шунысын куйдым аннарысын.